Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, indi bizden şuşu buğa muhtasibetinde işlerimiz devam etile. Indi bizden şuşu apreldan alıp dekabrga hatlı işlengen işler elhamdülillah indi alar көрінәшек, һәм инде киләчәктә дә Аллаһ Субханаһу ва Тааля барыбызга да ярдәмләрен бирсен, һәм шушы эшләрдән риядан китмичә генә кабуллардан булып изгелекләрдән китсә иде иншааллаһ. Һәм инде безгә Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы эшләрендә үз ярдәмен бирсә иде, һәм шушы безгә ярдәм итүчеләргә дә насыйп итсен иншааллаһ. Бездә шулай ук, әлхәмдүлилләh, беренче тапкыр шушы Казыят кубогына дигән волейбол уздырдык. Бу инде үзебезнең 6 районнан чакырып, командаларын чакырып, алар инде килеп волейбол уйнап, һәм инде призлы урыннарны алып, һәм Казый кубогына лаеклы булган районнарга шушы кубок тапшырылды, һәм инде кыйммәтле төрле бүләкләр белән бүләкләдек. Инде безнең шушы спортка тагында күбрәк ымтылулары булсын. Спортка тагында күбрәк тартулары булсын иншааллаһ, шундый мөмкинлек белән уздырабыз. Безнең инде, менә Аллаһка шөкер, Диния Нәзарәт тарафыннан оештырылган, яшьләр бүлегеннән тарафыннан оештырылган яшьләр, яшь вәгазьче дигән конкурс, яшь вәгазьче дигән шундый бер чара, әлхәмдүлилләh, инде безнекеләр, буалар инде, буа яшьләре һәрвакыт ел сайын барып катнашалар, һәм инде призлы урыннарны алалар, әлхәмдүлилләh. Һәм аларга үзләренә дә бик каты кызык, алар инде үзләрен шушы киләчәктә имам буларак, алар дәсә үзләрен күрсәтерләр иншааллаһ. Һәм инде менә безнең буа мәдрәсә шәкертләре дә катнаша, шулай инде буа яшьләре, мөселманнар да катнаша шушы чарада. Быел үзебезнең муфтиебезне сайлаулары узды. Инде быел да әлхәмдүлилләh үзебезнең менә яшь, энергичный, актив муфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллин да безнең бөтен имамнар, Татарстан имамнары бер тавыш белән сайланды. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә үзенә уңышлар бирсен, үзенә ярдәмнәр бирсен иншааллаһ. Һәм инде шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тааля киләчәктә дә шулай күп иттереп файдалар китергә насыйп итсен үзебезнең республикага, үзебезнең дәүләтләребезгә, Россиягә иншааллаһ. Һәм инде киләчәктә шушы булган элемтәләрне тагында ныгытып, тагында иншааллаһ матур иттереп эшләргә насыйп итсә иде. Әлхәмдүлилләh, инде безнең елда шушы үзебезнең көз башында башлыйбыз инде без мәчетләр каршында булган дәресләребезне, укытучыларны җыябыз. Алар белән без киңәшәбез планны, һәм инде көз көне шушы дәресләрне башлыйбыз, яз көне бетерәбез. Ел сайын безгә Диния Нәзарәт тарафыннан кунакка Рамазан айына Төркиядән хафизлар килә. Быел да безнең Төркиядән матур хафиз килде. Ул инде безнең хаҗлар мәчетендә хатимне уздырды таравих белән. Үзебезнең хөкүмәт тарафыннан уздырыла торган гадәткә кергән инде ул безнең ифтар мәҗлесләре. Әлхәмдүлилләh, инде безнең бер көн ирләр өчен, бер көн хатын-кызлар өчен. Анда инде безнең шушы хакимият башлары катнаша, һәм инде Казаннан, муфтият тарафыннан киләләр кунакларыбыз, муфти үзе дә катнаша, һәм инде шулай инде безнең инде менә быел муфтинең беренче урынбасары, безнең инде якташыбыз Рөстәм хәзрәт Валиуллин килгән иде. Матур иттереп шушы ифтарларыбызны без аның белән бергә уздырдык. Шулай безнең инде казыйыбыз Инсаф хәзрәт Залилдинов та килгән иде иншааллаһ. Аларга да Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен. Әлхәмдүлилләh, шулай инде Рамазан айында инде безнең Карлы авылында елдагыча инде безнең гадәткә кергән шундый матур мәҗлесләр, инде аны инде оештыручы, инициатива белән чыгучы инде Әлмәт районының имам мөхтәсибе казый инде Фәһим хәзрәт Әхмәдҗанов, ул инде килеп ел сайын шушы үзенең авылдашлары белән Карлы авылында шундый матур, күркәм мәҗлесләрне оештыралар, авыл советлары белән, һәм инде авыл мәхәлләсе белән. Әлхәмдүлилләh, бик матур уза, халык ияләшкән. Инде киләчәктә дә инде бер юбилей формасында инде узарга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен дип, шундый нияттә калдык, әлхәмдүлилләh. Инде безнең районыбызга быел бик зур вакыйга булды. Ул да булса инде безгә яңа җитәкчеләр килде. Менә җитәкчеләр, әлхәмдүлилләh, инде безнең
главабыз районның башлыгы булда булса Марат Азат улы Заббаров инде ул сайланды глава булып, башлык булып, алхамдулилlah инде үзенең эшен иң беренче мәчеттән башлады. Мәчеткә килеп, матур иттереп Коръәннәр укып, дугалар кылдык. Шулай ук инде безнең менә картлар йортында елда инде алар гадәткә дә керттеләр, инде ифтарлар уздыралар, ифтар мәҗлесләрен. Анда инде төп иганәчеләр инде Ульян өлкәсеннән килеп, менә апалар, әбиләр, алар инде җыелышып, үз малы белән килеп, хәләл малы белән картларга, олларга, өлкәннәргә матур ифтарларны уздыралар. Муфти сайлангач, инде без имамнарны сайлыйбыз районнарда, авылларга барып, без инде имамнарны сайлыйбыз, мәхәллә инде аны тәкъдим итә, һәм инде без аларны утверждать итеп, менә аларны имамга лаиклы иттереп, шәһадәтнамәләрен тапшырып, шул рәвешле Аллаһ Тәгаләгә дән сорап, исән-сау гына эшләсеннәр, мәхәллә белән исән-сау гына эшләсен инде шушы мәчеткә йөрүчеләр белән. Менә без алхамдулилlah, менә яшьләр тәкъдиме белән башкаларга да гыйбрәт булсын, башкаларга мисал булсын. Шушы ураза инде ул безнең ялкаулык ае түгел, ураза инде ул хәрәкәтсезлек ае түгел. Үдә утырып кына, мин ураза итеп кенә, һәм инде бер нәрсә эшләмичә генә үзенең саклап кына дип түгел, бәлки менә без алхамда чыктык. Инде менә бүген беренче көн футбол уйнарга Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен, менә яшьләр җыелды. Иншалла шундый исәп инде безнең әле бүгенгә түгел, башка көннәрдә шулай чыгарга, башкаларга да гыйбрәт булсын. Менә уразалы килештә без алхамдулилlah хәрәкәттә, уразалы килештә без алхамдулилlah гыйбадәттә, менә монда килеп кич таравих намазларны укыйбыз. Таравих намазы Рамазан айында укыла. Ул мөфтият карары буенча 20 рәкъгатьтән тора. Менә шулай безнең шәһәребездә Госман мәхәлләсе бергә җыелышып, күркәм генә иттереп намазларны укып, күркәм генә иттереп әл-вадахларны әйтеп, менә шулай безнең таравих намазлары һәр ел сайын уза. Аллаһ Субхана ва Тәгалә алар өчен зур савап вәгъдә иткән. Киләчәк елларда да шулай бергә җыелышып намазларны укырга насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Алхамдулилlah, Худайның рәхмәте белән һәр ел сайын безнең республика күләм ифтар мәҗлесләре үтә. Һәр ел сайын безгә менә хакимият багышлыклары безгә үзләренең транспорт чараларын биреп, без алар белән барып кайтабыз безнең башкалабызга. Хәйрмдә инде быел да шушы ифтар мәҗлесләре башкалада теннис академиясендә үтте. Алхамдулилlah, һәр ел сайын менә шулай күркәм генә иттереп барып кайтулар безгә насыйп әйләтсә иде Аллаһ Тәгалә. Алхамдулилlah, гаит вакытларында, гаит бәйрәмнәре безнең уза. Гаит намазлары вакытында бәйрәмнәр белән котлап безнең мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хәсәнов безнең мәхәллә арасында бөтен мәхәлләләрне йөреп чыгып, аларның хәлләрен сорап, төрле мәсьәләләрне хәл итеп, сорауларга җаваплар биреп, менә шулай күркәм иттереп безнең мәхәлләләрнең, безнең мәчетләрнең хәлләрен белеп тора. Алхамдулилlah, һәм дә шулай ук шушы елларны менә быел яңа хакимият башлыгы бөтен имамнарны бергә җыеп, күркәм генә иттереп, барыбызны да матур иттереп, гаит бәйрәме мәҗлесендә безнеләрне җыйды. Алхамдулилlah, Аллаһ Тәгалә анарга шиксез рәхмәте яусын. Быел районыбызда айруча зур вакыйга булып узды. Районыбызның имам мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хәсәновны мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллин район идарәләре белән бергәләшеп һәм авыл имамнары белән бер тавыштан яңа 4 еллык мөхтәсиб вазифасына сайланды. Безнең мөхтәсибкә алдагы 4 елга уңышлар телибез. Аллаһ Тәгалә күркәм эшләр башкарырга аңа ярдәм итсен. Шулай бергәләшеп динебезне күркәм халәттә алып барырга насыйп итсә иде. Амин. Буа мөхтәсибәте белән берлектә Госман мәчетендә төркем җитәкчесе Илмир хәзрәт Хәсәнов тарафыннан хаҗиларга хаҗ дәресләре башланып китте. Ошбу дәресләрдә хаҗга кагылышлы мөһим мәсьәләләр күтәрелде, халык сорауларына җавап бирелде. Бу дәресләр хаҗга баручылар хаҗга киткәнче дәвам ителәчәк дигән өметтә калабыз. Буа мөхтәсибәте яшьләр бүлеге белән берлектә Лаче станциясендә Махсум мәчетендә
ялга кайтучы балалар өчен җәйге дини курслар үткәрелде. Балаларга төрле дини дәресләр бирелде, алар хәрефләр өйрәнде. Курслар ахырында мөхтәсиб тарафыннан төрле сораулар бирелде һәм бүләкләр тапшырылды. Ошбу курслар алга табада дәвам ителер дигән өметтә калабыз. Хаҗилар мәчетеннән быелгы яңа хаҗ төркемен озаттык. Шунда хакимият тарафыннан Лилия Назим кызы килеп, хаҗиларга үз теләкләрен җиткерде. Һәм зур табын артында хаҗиларның үзләренә сүзләр биреп, алар үзләренең уй-кичерешләре белән уртаклаштылар. Аллаһ Тәала хаҗларын кабул кылса иде. Шушы сәфәрләрен файдалы кылса иде. Аллаһ Тәала кабуллардан кылсын. Быел Илдус хәзрәт Әсәдуллин һәм авыл халкы тәкъдиме белән беренче тапкыр Бикмурас авылы мәхәлләсендә авыл халкы өчен Корбан мәҗлесе оештырылды. Авыл халкы бик канәгать калды. Бу мәҗлестә дәвамлы булса иде. Шушы шаралар күбрәк үтсен иде. Шулай ук шушы мәҗлестә баршаларына да сүзләр бирелде. Үзләренең рәхмәтләрен белдерделәр. Әлхәмдүлиллаһ, күбрәк булсын иде шундый мәҗлесләр. Әлхәмдүлиллаһ. Хаҗ төркемен озаткан хаҗилар Мәккә Мәдинә шәһәренә барып җиткән. Ошбу көннәрдә хаҗиларыбыз хаҗ вакытын көтәләр. Ил көннәребезгә тынычлык, иминлек сорап дуга кылалар. Хаҗилар тарихи урыннарда булып, һәрбер мизгелләрен фотосурәткә төшереп, безне шатландырып торалар һәм андагы вакыйгалардан без һәрвакыт хәбәрдар булып торабыз. Хаҗилар тарихи урыннарда булып, шушы мизгелләрдән исән-сау әйләнеп кайтуларын без дә шулай теләп калабыз. Менә инде хаҗилар туган якларына кайтып җитте. Быелгы хаҗ төркемен Шамил хәзрәт Валиуллин Мәскәү Домодедово аэропортыннан каршы алып, берничә хаҗиның рәхмәт сүзләрен видеога төркәде. Әлхәмдүлиллаһ, безнең мөхтәсибебез Илмир хәзрәт Хәсәновның төркеме исән-сау кайтып җитте. Мәскәү аэропортыннан хаҗиларыбызны автобус белән алып кайту мөмкинчелеге дә тудырылды. Хаҗиларыбызның табын белән хаҗилар мәчетендә каршы алдык. Анда аларның туганнары, якыннары килеп, хаҗиларны каршы алдылар. Айруча мөхтәсибебезгә Илмир хәзрәткә хаҗилар тарафыннан рәхмәт сүзләре әйтелде. Районыбыз зиратында Фәим хәзрәт җитәкчелеге белән зур әммәләр оештырылды. Зираттагы булган күп еллык агачларны кисеп, аларны махсус техникаларга тияп, алар озатылды. Киләчәктә дә менә шулай җәмәгать белән бергә җыелышып, шушындый күркәм эшләр күбрәк оештырылса иде. Менә безнең мөселманнарны берләшергә бер сәбәп булса иде. Буа мөхтәсибәте яшьләр бүлеге белән берлектә шушындый ислам экстремизмга каршы дигән яшьләр өчен төрле уеннар оештырылды. Шушындый квест үткәрелде. Менә ул беренче тапкыр безнең үтте. Иншалла киләчәктә дә дәвамлы булсын. Киләчәктә дә шулай бергә яшьләр бергә җыелышып, төрле уеннар уйнап, шушы уеннар белән төрле үзләренә рухи бер азык алып, күбрәк гыйлемнәр белеп, безнең тәнебезне дә ныгытып, чөнки инде тәнебезне ныгытуда, рухибызны ныгытуда безнең вазифабыз булып тора. Шушындый чаралар күбрәк үтсен иде. Казанда гаилә мәчетендә күркәм генә иттереп әбием дугалары дигән флешмоб үтте. Безнең менә килгән абыстайыбыз шушы беренче тапкыр шушы флешмобта катнашып, рәхмәт хатлары аларга җиткерелде, күркәм бүләкләр тапшырылды. Шушындый чаралар күбрәк булса. Буа мөхтәсибәте яшьләр бүлеге белән берлектә менә быел
гышы садакалары җыелды, алар өләшелде мохтаҗларга. Менә безнең 26 мохтаҗ гаиләгә шушы әйберләр, шушы кишерләр, бәрәңгеләр, кабатлар таратылды. Менә шушы гышерләрне җыюда катнашкан авыл имамнарыбызга олы рәхмәтләребезне белдерәбез. Әлхәмдүлиллаһ, һәрбер подъездга, һәрбер йортка аларны без җиткездек. Менә бик күп олы рәхмәтләрне җиткезделәр безгә шушы кешеләр. Киләчәктә дә шулай дәвамлы булса иде, шундай чаралар күбрәк үтсен иде. Киләчәктә дә авыл имамнары менә шулай мөхтәсибәткә ярдәм итеп, мөхтәсибәт белән берлектә шушындай гышерләр мохтаҗ гаиләләргә һәр елны да барып ирешсен иде. Әлхәмдүлиллаһ. Хаҗилар мәчетендә картлар көненә район һәм авыл халкын җыеп зур мәҗлес ясалды. Анда шулай буа мөхтәсибәте, төрле авыл, төрле шәһәр имамнары шушы абыстайларны, шушы олы картлар көне белән абыйларны котлап, шушы апалар, абыстайлар да төрле мөнәҗәтләр, үзләренең шигырьләрен дә сөйләп, шулай мәҗлес күркәм рәвештә тәмамланды. Беренче тапкыр буа мөхтәсибәте белән берлектә Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыевны чакырдык. Ул да буалыларны тирән эштәлекле, мәгънәле вагазлары белән вагазлады. Хакимият башлыгына зур рәхмәтләребезне җиткезәбез. Буа мөхтәсибәте белән берлектә Мәүлид аен хөрмәтләп флешмоб дигән шара узды. Әлхәмдүлиллаһ, быел без Мәүлид аенда буа мөхтәсибәтеннән матбугат чаралары буенча җитәкче матбугат чаралары белән эшләүче Шамил хәзрәт Вәлиуллин һәм Госман мәчетенең икенче имамы Ринат хәзрәт Ибрагимов белән барып кайттык. Ульянга бардык. Ульянда менә Дагестаннан төрле дин ияләре, дин гыйлемнәре килеп, менә Ульян шәһәренең халкына төрле вагазлар сөйләделәр. Әлхәмдүлиллаһ, Мәүлид айларында Кыръинәле авылына буа мөхтәсибәте шушындай күркәм Мәүлид кичәсенә Расих хәзрәт белән берлектә шушында мәчеттә төрле вагазлар белән шушындай шара үтте. Шулай халык шулай теләп килде. Шушы халыкның, шушы авылның кечкенә булуына карамастан халык бик теләп килде. Шушындай шаралар шулай ук Җәлил хәзрәт Фазлыев мөхтәсибәтеннән Илнур хәзрәт Асхатов килеп иреште. Ул да халыкка үзенең вагазын җиткезде. Буа мөхтәсибәте яшьләр бүлеге белән берлектә шушындай шара яшь вагачы бәйгесе булып узды. Шушы бәйгедә катнашып, безнең яшьләр урыннар алып, аларга төрле менә бүләкләр тапшырылды. Һәм дә шулай ук аларның төп чаралары Казанда үтте. Казанда да урыннар алып кайттылар. Мәүлид аенда Килдурас авылында Мәүлид кичәсе булып узды. Кадим хәзрәт Мөбарәкшин бөтен авылны җыеп Мәүлид мәҗлесен үткәрде. Шарада авыл советы башлыгы Әхәтов Зөлфәт тә катнашты. Мәҗлестә вагазлар, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва сәлламның насихатлары Илмир хәзрәт Хәсәнов тарафыннан җиткерелде. Буа мөхтәсибәте Мәүлид аен хөрмәт итеп Хаҗилар мәхәлләсендә әниләр көнен зурлап үткәрде. Мәҗлес Коръән укып, дога белән башланып китте. Һәрбер авыл абыстайы торып, әниләргә багышланган матур-матур чыгышлар ясады. Мөхтәсибәттә хатын-кызлар оешмасын җитәкләгән Гөлирә Фәиq кызы аеруча Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям турында үзенең эштәлекле вагазын кунакларга сөйләде. Ил тынычлыгы теләп, Пәйгамбәребезне саллаллаһу алейһи ва сәллямне хөрмәт итеп, әниләребезгә зур игътибар күрсәтеп, дугалар кылынды. Мәүлид аенда шулай ук безнең Буа мәдрәсәсендә дә шундый зур шара Мәүлид бәйрәме булып узды. Шушы шарада безнең мәхәллә имамнарыбыз күркәм вагазлар сөйләп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллямның тормыш юлларын безгә сөйләп, безгә җиткезделәр һәм дә шулай ук шушы мәҗлестә, шушындый зур шарада кечкенә балалар да
bizga o'zlarining chiqishlarini yasadılar. Buğa şagirdlari de türlü münacatlar aytdilar. Hem de şulay uq ko'rkam bilan ayttirib münacatlar aytildi. Türlü va'zlar siylendi. Şoşu şara şulay uq ko'rkam bilan ayttirib zo'r tabınlar arasında tamamlandı. Mevlid ayında şulay uq İşmunşa avlunda da şuşunday şara Mevlid kechasi bo'lib o'zdi. İşmunşa avlunda ko'rkam bilan ayttirib mana bizning Qozondan qo'noq, maxsus qo'noq İlyas Xalikov nashidlar boshqaruvchi, turli münajatlar boshqaruvchi o'zining tirkimi bilan keldi. Şulay şuşa şarada bizning Fahim Hazret bilan Fanis Hazret da qatnashdi. Shamil Hazret Valiulinda mana turli matbuot sharalarini boshqardi. Video fotolar tushirdi. Hamda şulay şuşa Kilduras avli masjididan Qadim Hazretda o'zining va'zini, ishtarakli va'zlarini siyladilar barsida. Şuşunday ko'rkam şara mana İşmunşa avli masjidining imamining uyida maxsus tabında tamamlandı. Buğa rayonu Narlat avlunda uzak yıllardan birli imam vazifasını başkargan Ravil Hazret o'zining imamchilik vazifasini avulda o'sgan Linar Hazretga topshirdi. Ravil Hazretga avul tarafından rahmatlar жеткерилdi. Yangi imamga o'ngishlar tilendi. So'ngidan avulda bek de muhtojli bo'lgan, bugungi kunda davolanishga duchor bo'lgan Danis Qayumovga da imamlar tarafından jilgan maddi yordam muhtasibat ismidan topshirildi. Tolonbay avuli mahallesinde de Mevlid ayına bağışlangan şoşunday ko'rkam şara bo'lib o'zdi. Şoşu şarada mektep o'quvchilari o'zlarining ko'rkam münajatlarini, o'zlarining ko'rkam nashidlarini aytdilar. Bizga Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamga bağışlab şoşunday ko'rkam münajatlar aytdilar. Şoşunday avullarda şoşunday ko'rkam şaralar ko'proq bo'lsa edi. Müftinin birinchi o'rinbosari Rustam Hazret Valiullin o'zining avuldoshlarına Mevlid kechasi o'tkazdi. Hazret tatar tilini saqlaw ham nig'atu turida o'zining nasihatini yetkirdi. Yangi imom saylov masalasi de qaraldi. İmam Muhtasib Elmir Hazret Hasanov avul ham shahar imomlari bilan birlikda ularni jiyib oxirgi hisob jiyilishini o'tkazdi. Jiyilishda maxsus әзерләнгән video hisob ko'rsatildi. Har bir o'rinbosar o'zining ishchanligi bo'yicha hisob tutdi. Imomlarga kelasi yilda sharalarni tag'inda ko'proq o'tkazirga, xalq bilan tig'iz ilmtada bo'lirga degan maqsadlar qo'yildi. Imomlarga kitoblar, bir yillik jadvallar ham namoz vaqtlari taratildi. Shara xayrli yillar kelsin deb duolar qilib tamomlandi. Şunun bilan Buğa muhtasibatining 2017 yil davrida ishlangan ishlari tamomlandi. Kelasi yilga da shunday izgi bo'lgan ishlar davomli bo'lsa edi. Shunday charalar tag'inda ko'proq bo'lsin degan umidda qolamiz. Buğa rayonining avul mahallalari muhtasibat bilan birlikda o'rtak fikrga kelib, turli diniy charalar ko'proq birgalashib ishlavlarini tilaymiz. Buğaning har bir mahallasi turli fitnalarga berishmisha birgalashib Rabbimiz yo'lida İslam dininde hizmet etülerini tilaymiz.